барлыгы монда 80 бала ял итә. Шул балалар 4 отрядка бүленделәр. Безнең монда алар белән бергә тренерлар эшли. Бу инде безнең өстәл теннисы буенча, җиңел атлетика, волейбол, футбол һәм шахмат буенча эшлиләр. Аларга монда бик күңелле чаралар каралган. Хәтта безнең чыгып китү чараларыбыз да бар. Без менә бассейнга барып кайттык. Узакламый Боз сараена барабыз һәм Болгар шәһәренә экскурсия барып кайтачакбыз.